Первый татарин в UFC. Это что? Жылама. Жылама еще гына сөйле. Жылама, жылама. Бір-екі сөз, просто бір-екі сөз. Бір-екі сөз. Бик матур жеңілдік, брат. Ең мөһиме тишек носки һәм Жығылып, 8 минут қыланып ятырға керек. И все. Микрофон эшләми барыбер. Теләсә нәрсә сөйләсәң дә була. Әйдә. Җәмәгать баршагызга сәлам. Бүгенге безнең сәяхәтебез Акбарс көрәш сараена. Чөнки нәкъ менә монда бүген футбол турниры оештырылган. Турнир микрофон дип атала. Ничек оештырылган һәм кемнәр анда уйныйлар? Сез хәзер үзегез барысын да күрерсез. Киттекме? Киттек. Нишләп йөрисең син монда? Монда ойнарга килдем. Без финалда, вообще-то. Кем белән? Без алып баручылар командасы Татар радиосына каршы уйнаячакбыз. Әлеге командада амплуаң. В основном запаста торуча. Вайса Маликов үзе абыйсыз килде. Нишлисең инде син хәзер абыйны ташлап киткәч тә инде? Ну, китте инде. Жылама. Жылама еще гына сөйле. Жылама, жылама. Давай нормальный вопрос. Микрофон эшләми барыбер. Теләсә нәрсә сөйләсәң дә була. Әйдә. Турнирның оештыручысы, иң шәп футболчысы Фәнил Ваказов янына юл тотабыз. Әйдә ятып сөйләшик әле, Фәнил. Достым, сәлам. Икенче елга тагын командалар күбәер микән? Командаларны без махсус күбәйтмибез, чөнки белә күрәсме, инде турнир иртә белән башланган, яки һаман бит алмый. Команда бер генә команда өстәлсә дә, ул уже анда тагын уеннар өстәлә, шуңа күрә. Бәлки без аны киләчәктә үткәрәбез 2 көн. Беренче көнне булыр теге группа этаплары, икенче көнне чисто шундый шоу итеп ясарга финалларын. Менә тагын мондый бер шәп идея бар, әйме. Мин бокс белән шөгыльләнәм, әйме. Синең оештыручы сәләтең бигрәк шәп икән, әйме. Бәлкем без икенче елга нәрсәдә булса оештырырбыз шундый теге артистларны, баянчыларны ниләрне сугыштырып шундый теге берәр. Бу бик яхшы идея. Бокс перчаткалары белән, менә әлбәттә шлемнар белән, монда защитлар белән. Мин беренче булып язылыр идем. Монда мин әйтәм, нидә хоккей оештыралар диләр. Мен әйтәм, егетләр, мин нинди спорт белән шөгыльләнәм, шуны оештырам. Мен әйтәм, кем хоккей белән шөгыльләнә, мен әйтәм, пожалуйста, хоккей оештырсыннар. Без килербез, мен әйтәм, карарга, ой катнашырга. Син үзең оештырсаң, Роберт. Ярдәм итәсең? Инде аның бер авырлыгы юк. Анда акча кирәк. Сөйләштек. Микрофонда бит инде 2 төрле кеше ярата. Аны ярата артистлар, аны ярата муллалар. Шулай бит. Шуңа күрә дә икенче елга, наверное, муллалар командасы алып киләбез. Хәзрәтләр командасы. Алла бирсә, насыйп булса, сакаллар командасы була инде. футболда ең мөһиме тишек носки һәм Көрәшәскә һәм матур итеп жығылып, 8 минут қыланып ятырга кирәк. И все. Һәм җанатарлар. Безнең өчен Татар радиосы командасы өчен җанатып торалар. Алар онлайн YouTube'дан трансляцияны да карап торалар. Һәм инде безгә WhatsApp'тан да язып торалар. Молодцы җегетләр. Премия бирәбез диделәр. Татар радиосының командасы быел турнир микрофон турнирында беренче тапкыр финалга чыкты. Ура! Дөресен әйткәндә барлык уенчылар арады, кемнәрнеңдер җәрәхәтләре бар, травмалары бар. Ләкин без ахыргача хәтта Илсур Шәнти бармагын сындырды. Ләкин без аларга каршы торырга әзер һәм җәрәхәтләргә карамыйча, без инде сынган аякларга, сынган бармакларга карамыйча, чыгып аларга каршы басачакбыз һәм җиңәчәкбез. Турнир әйбәт бара. Без Татар радиосы уйламаганда, көтмәгәндә чыктык финалга. Менә шунысы мөһим. Брат, без 3 уен уздырдык. Иң беренче уенны да гомумән без башлап җибәрдек инде. Алып баручылар командасы белән бик көчле уенчылар, аларга 5-0 белән җиңелдек, ләкин бик матур уен күрсәттек. Гомумән мин канәгать. Бик матур җиңелдек. Бик матур җиңелдек, брат. Комментатор лайв. Һәр даим бергә уйныйбыз. Шуңа күрә егетләр бер-берсенең ничә уйнаганнарын беләләр. Мәсәлән, Илнар Күңелле монда. Менә бу турнирның максаты нимәдә? сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау һәм шушы татар мөхитенә булган шәхесләрне бер, бәйрәмгә җыю. Берләшү, аралашу, тусовка. Хоп! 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 Рифат белән бергә Рамил Шарабҗан белән тиз генә аралашып алыйк әле. Ул төшерә дә, ул безгә җавап бирә дә. Рамил, син нишләп уйнамыйсың? Мин бүген дим быел ял итәм мин, потому что арка авырту сәбәпле мин инде рисковать итәргә булмадым. Но мен барлык коллегаларны поддержать итәргә килдем. Идә YouTube'дан гына карап түгел, монда идә талмыйм мин. Самый главный җәрәхәтсез катнашып, күңелгә ниндидер стимул алу, коллегалар белән күрешү. Һәр көн күрешә алмыйбыз. Бір-ике сөз, просто бір-ике сөз. Бір-ике сөз. Ильяс та шундый, монысы да шундый. Сиңа сүз бирмәделәр дә.
3-4. Әлеге турнирда нишләп йөрисез сез? Сен беләсеңме? Без финалга хәле чыкканбыз икән. Финалда уйныйбыз бүген һәм без дип инде Илшат улы юк, Илшат юк безнең командада түгел, ләкин без бергә. Менә ничек сез килә шулай аңлагыз. Безнең футболчылар теге бер төрле булса да, бер төрле Җәмәгать без футбол дип карарга килгән идек, ләкин монда UFC-дагы беренче футбол фанаты һәм дә инде UFC-дагы бердән-бер татар егете Ринат Гладиатор Фахретдинов үзе. Монда алкышлар. Үзең ишетәсең инде. Исәм. Ринат, расскажи, пожалуйста, эмоции свои. Вот именно мы видели, да, там твои эмоции, да? Но вот сейчас ты уже более-менее вот подуспокоился, да? Первый татарин в UFC, это что? Вот они до сих пор такие, когда я это все пересматриваю, до сих пор говорят, боец UFC, я говорю, про кого говорят? А потом вспоминаю про меня и думаю, ничего себе, ну, до сих пор не верится. Наверное, я пока не выйду, не подерусь, такие же эмоции, в принципе, наверное, будут. Слушай, ну в твоей весовой категории, как я знаю, там Израиль Адесanya, да, Роберт Уитикер. И до Адесани надо будет доберемся, но мы планируем в 77 килограмм. 84 мы маленькие, мы планируем 77. Будем за тебя болеть всем Татарстаном, всей Россией уже, соответственно, но монда татарлар инде син безнең хәзер йөрәкләрдә, да, сиңа бик зур рәхмәт. Һәм микрофон турында, турнир микрофон турында нәрсәләр әйтә аласың? Турнир, машалла, на хорошем уровне. В воскресенье ребята пришли, собрались, играли, сделали такой праздник для зрителей, для самих себя, и это очень важно, поэтому только Аллах.